Айсина Адилә Абдулхак кызына багышланган алдагы котлау сәламендә укып китәм. Бу юлы Саратов өлкәсендә гомер сөрүче, аны яратып, хөрмәт итеп яшәп килүче племянниклары Раил, Радик һәм Рөстәм гаиләләре белән котларга ашыгалар. Зур Чиркли авылында 75 ел элек безнең өчен бик кадерле булган икенче әниебез сыман якын кешебез якты дөньяга аваз салган. Язмыш җилләре аны туган авылыннан алып Самара шәһәренә ташлый. Әлеге нишкә күңелле, олы җанлы апабызның язмышы җиңелләрдән түгел. Җырларда җырланганча, моңсу да шул ук вакытта бик матурда гомер юлы уза ул. Бик яшьли тормыш иптәшен югалтып, озак еллар авырап яткан кайнанасын карый. Балаларын үстерер өчен тырышлык куеп, заводта авыр эштә хезмәт итә. Әмма бер кайчанда анардан зарлану, авырсыну, булмаса язмышка әрләнү ишетеп булмый. Аның йөзләреннән якты нур балкый. Ашык, шат күңелле, ягымлы, ярты сүздән дә аңлаучы кешебез барысына да ярдәм итәргә ашкынып тора. Авыру туганнарына аеруча мәрхәмәт күрсәтеп, ул аларны тәрбияләүдән гомердә баш тартмады. Күптән инде безнең әниебез вафат булды. Шуңа да апабыз безгә аны алмаштыручы, шул кадәр якын кешебезгә әйләнде. Бик туган җанлы апабыз безнең. Пәйгамбәребез бит җәннәт ишекләрен туганлыкны онытмаган адәм балаларына ачарга ышандыра. Раббым, насыплар кылсын кадерле безгә дә. Безне барча туганнарын ул бик хөрмәт итә. Аллаһы Тәгалә аны зурласын. Аның шикелле чыдам, сабыр, бар эштә хәленнән килгән хатын-кызлар бик сирәктер. Авыр тормыш юллары узса да ул һич кенә дә сынмады, сыгылмады. Һаман алга карап, балаларым өчен дип тормыш сөрде. Шөкер, бала оныклары да бүген аны тик шатландырып яшиләр. Сиңа алда да картлык көннәреңне алар янәшәсендә, кардәшләрең белән аралашып яшәргә насыплар кылсын. Без барыбыз да сине яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Иң мөһиме, исән, сау бул. 75-ң белән котлап, зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен олылыйбыз, апа, бүген без. Көз җитә дип, гөлләр саргаймасын, чәчәкләрен җиргә сипмәсен. Яшь җитте дип, йөрәк картаймасын, гомеркәйләр әле бетмәсен. Туганнарың, балаларың бергә тигезлектә язсын яшәргә, җәйге яңгыр кебек шыбырдарга, җәй яшене кебек яшнәргә. Туганым диеп дәшкән саен, җанга алам җылылык, ярдәмең, ихлас киңәшең, алтын тауга торырлык. Кайгыртасың барчабызны, кояштай сибеп нурың, сау сәламәт, исән бул дип багышлыйм сиңа җырым. Адилә апабыз, аккар кебек, аппак бәхетләр килсен. Раббым үзе сиңа бик күп бәхет, шатлыклар бирсен. Кайгы сагыш урап үтсен, сезнең йортка кермәсен. Агым сулар белән аксын, шир сырхаулар килмәсен. Бу дөньяда яшәүләре үзе дә ул зур бүләк. Бергә булыйк, тату яшик, бездән сиңа шул теләк. Хөрмәтле Адилә Абдулхаковна, якыннарыгыз юллаган изге теләкләргә матур җыр да кушып тапшырабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың.
туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың.